Баллы һәм татлы ризыклар ашаган өчен түләргә кирәклеген һәркем аңлый, ләкин беркем дә ашаудан туктамый. Бары тәмле көрәшне караган өчен генә бер нәрсә дә түләргә кирәк түгел. Киресенчә, гади һәм тәмле рецептларга сез байыйсыз гына. Сәлам, дуслар! ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүгенге кунакларыбыз белән дә танышыйк. Танышу дигәннән соң аларны бик яхшы беләсез, бары тик исемнәрен генә кабатларга миңа рөхсәт итегез. Минем сул ягымда басып торучы әлеге нечкә билле, мөлаем, чын мишәр кызы, популяр җырчыбыз Илсия Бәдретдинова үзенең рецептлары белән сөендерәчәк безне. Сәлам, Илсия. Һәм инде Илсиянең көндәше бүген, синең көндәшең бүген. Белмим, ничә ел сез таныштыр, ансын мин төгәл әйтә алмыйм. Ләкин шулай ук бик кызыклы шәхес һәм инде популяр җырчыбыз Алмаз Шәрифуллин. Алмаз, сәлам. Айфара төркеме лидеры, солисты һәм башкалары. Күреп торам. Илсия, синең бүләгең бар, әйе, минем үзең беләсең. Күз алмаз диләр. Бу Булат шундый күңелле генә нәрсә бу. Бу Нәрсә бу? Бу бу магнитик. Менә шулай кычкырып утыра ул, холодильникка ябыштырып куясың. Кто-то слишком много ест. Ачкан я саен, япкан саен менә шулай кычкырып утыра. Есть нельзя. А после 8 можно. Менә мөселман түгел. Илсөя, Менә шундый рәхмәт. күңелле генә әйбер әйе. Культа. Бу сөйләмсең берәр ничек? Прошу вас. Ну, холодильникка якын килмәсәң сөйләми ул. Избыток пищи мешает тонкости ума. Шунда кычкырып утырсын. Шунда кычкырып утырсын әле. Рәхмәт, рәхмәт, Илсөя. Сәламәт бул. Алмаз, сиңа да рәхмәт килгәнең өчен бүген. Бүген тәмле көрәшебезнең әйдәгез шартларын башта аңлатыйм әле мин сезгә. Сезгә аңлатырга дип әллә нәрсә аңлатырга да кирәк түгел инде. Беләсез, бирелгән ризыклардан аерым бер вакыт эчендә, кыска гына вакыт эчендә ниндидер кайнар аш, кайнар ризык әзерләргә кирәк һәм берәр төрле салат. Үзегез белгәннәрне, әллә нәрсә анда каяндыр уйлап чыгарга кирәк түгел. Уйлап чыгарсагыз да без каршы түгел әле. Иң мөһиме, ясыйсыз, пешерәсез һәм Ашарлык булсын. Ашарлык булсын, әйе. Чөнки тапшыруыбызның ахырында киләчәк белгеч һәм ул белгеч сезнең ризыкларны карап карап үзенең инде бәясен әйтәчәк. Эх, Ходай. Менә монда тәмлерәк, монда баллырак, монда тозлырак, монда нәрсәдер җитми кебегрәк. Шундыйрак сүзләр һәм кемдер сезнең җиңә. Вәт, шул гына. Я, Илсия, синнән башлыйк. Нәрсә әзерлисең менә бүген? Тавык түшкәсе һәм бу яшелчәләрдән бирелгән Шундый ризыклардан. күп продукция, дөресен генә әйткәндә. Тырыштык. Миңа бик ошый. Монардан әллә нәрсәләр пешереп бетереп була. Менә тавык түшкәсе, мин уйлыйм, эчке ягына кыздырылган шампиньон, шампиньоннар белән фаршировать итеп, матур гына сырлар, помидорлар белән духовкага тыгырмындыр дип уйлыйм. Аннан соң берәр салат ясарбыз, вакыт калса, тагын берәр әйбер ясарбыз. Тагын, тагын берәр әйбер ясарбыз. Азындырасың син безне. Вакыт, вакытка карап, әйе, Вакытка кулдан, карап, кулдан инде, килгәнчә. әйе, аңлашылды. Берәр төрле салат була инде барыбер. Була, була, әйе. Була. Була бирсә. Алмаз, менә бу тавык дип атала. Һәм ул чи. Син күреп торасың, әле пешмәгән. Тавык түшкәсе. Нәрсә әзерли аласың? Мин аны бер бер нәрсә уйлап чыгарам инде барыбер. Болар бөтен килеш кенә атмыйсың да. Юк инде. Юк инде. Ну монда әле креветкалар бар, отмороженный. Бар, бар, Ай, бар, бар. Замороженный. Отмороженный, ай, замороженный, туңдырылган, катырылган. Монда гөмбәләр менә, кишер. Ага. Ә, әле син кишер дә яратасың моны. Нәрсә әзерлисең әйт, тавыктан? Ну, тавыктан говядина була алмый инде ул. Әйе. Тавык. Тавыктан. Шунда берәр нәрсә креветкалар ыргытам. Шунда зелень, суган, гөмбәсе, тенье, каймаклар. Тик кастрюльдә атасың, аны духовкада булачакмы синең? Ну, типа запеканка шикелле шунда. А, духовкада. Ну, башта менә турап карыйм, ничек турала бит әле. А, туралуына карап. Яме? Ама синең рецептың инде минем ашыйсы килә башлады. Кызыграк, әйе. Инде кызык, әйе. Син дә кара, синең аңлашыла. Минеке кызыграк. Минем дә аныкын ашыйсы килә. Серле рецепт, белмим, сырлыга әйләнмәсен ул серле рецепт. Ә без инде башлыйк, дуслар, тәмле көрәшебезне ТМТВ телеканалында карагыз, бик кызык булачак. Әйдәгез, инде тәмле көрәшебезне башлыйк. Сез көрәшә башлагыз. Мин сезне сөйләштерермен бераз гына, җырлатырмын, биетермен. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Менә, дөрес. Кулларны җудым, йөзекләрне салдым. Әй, башлыйбыз хәзер. Әйдәгез, башлыйк. Алмаз да бик куркып-куркып кына бу эшкә керешә. Курыкма син тавыктан. Тавыктан куркырга кирәк юк, ата каздан куркырга кирәк. Беренчедән, моның тиресен салдырабыз. Тирен салдырырга кирәк. Алмаз салдырып тормый, алмазга ничек бар шул аңа. Бай рәхәт. Ян, язгы период, язгы чор. Без исәдән башлыйк, яме Алмаз син каршы килмәсәң, Алмаз әлегә бик ни. Монда Алмазның Алмазның чыраена караганда бер дә якын килмәсәң дә. Әйе, әйе. Сине соңгы вакытта бик сырлар дин, күп вакыт сырлардыр. Ничек ябыктың? Сорыйлар. Бөтен э, мәгълүмат чараларыннан язалар, э, бөтен җирдән сорыйлар. Нәрсә эчтең, нинди операция ясаттың, нәрсә булды, нинди спорт белән шөгыльләнәсең дип. Менә мин бүген э, чынлап бөтенегезгә дә чын күңелдән әйтәм. Диета тотмадым. Бернинди дә дару эчмәдем. Э, спорт белән шөгыльләнәм. Мин э, аңынчы да вак-төяк йөргәли идем, но хәзер ныгытып торып шөгыльләнәм. Спорт нинди төре белән әйт шундук? Юк, мин А, фитнеска? Мин йөгерәм. Гомумән. Кардио, әйе, мин Кардио зал. Әйе, мин йөгерәм, бассейнда йөзәм күп иттереп. Мин чирләп алдым бу каты, зарланасы килми. Шуның өчен әйтәм, чын күңелдән, кулымны йөрәгемә куеп, берегезгә дә болай ябыгуыгызны теләмим. Минем кебек ябыгырга теләмим. Аллам сакласын. Симез булыгыз, бәхетле булыгыз. Чөнки аның җыры бар бит теге. Бәхетле булыгыз. Симез хатын дигән име әле ул? Таза хатын, Таза шәп хатын. хатын. Менә шәп бу хатын. сөяк, моны алып куябыз, бу шулпага. Шулпага. Без әле шулпада пешерәбез. Юк, бүген. юк, юк, без бүген шулпа пешермибез, но бу булачак. Аңлашылды, булачак шулпа киләчәктә. Да, шулпага булачак. Алмаз, синең уңышларың ничек? Менә синекендә булган кебек Алмазның да эше бар. Булат. Бир син миңа, ансы да Илсөянең булачак ашына диделәр монда. Әйе, әйе. Менә монда, менә монда беләсезме, хәзер менә мондый кызык кына әйбер, менә монда. Аны карарга кирәк игътибар белән. Әйе, менә әйе, карарга кирәк. Менә монда кисә ясыйбыз хәзер. Так. Менә Бу шулай итеп. без инде тавыкның Әйе. түшкәсен алдык та. Түшкәсен алдык. Менә шушылай ике иң итле җирен алдык бит инде. Ама син дә Һәм, берсен кара әле ничек ясый, күрәсеңме? Ас арткы якка хәтлек бик барып җитмичә, менә болай иттереп кисә. Калырлык иттереп. Менә шушындый кисәләр ясап куйдык икесенә дә. Так. Менә хәзер монарга соус ясыйбыз. Моны майонез белән, горчица белән, сарымсак белән эчен тышын ышкып әз генә калдырабыз бер 10 гына минутка. Булсын, син аны эшли тора Әйе, мин Мин Алмазга күчим инде. Сөйләштек. Алайса Алмазның кыяфәте бик җитди. Борчымасаң әйбәтрәк була, конечно, пока. Юк, әлбәттә, аңлашыла. Юк, Алмаз. Мин сине күреп торам, субханалла, син 3 ел, 2 ел элек белән чагыштырганда хәзер бераз гына тартылып киткәнсең. Инде чынлап та егетләр төсмере кергән дип әйтик әле. Бераз гына. Әле бала гына идең. Ә? Бала гына идең. Юк, әле китә башлаган инде бераз размерларда шул ук. Беләм инде синең футбол белән шөгыльләнгәнең, футболдан тыш, гомумән, әйе, футбол, фитнес турында, әле фитнеска йөри дип ишеттем, дөрес булса, Алмаз. Кем әйтте? 20 ел йөрмәгән. Алмазмы? Ә? Угадайте, кем әйтергә может? Кем әйтте? Хатын әйтте. Вот так. Залда күргән Алмазны. 150 килограммлы штанга астында ятадыр иде, килеп әйтсәм, бер кул белән булыштым дип алай. Майонез салдым, аннан горчица салдым өстенә. Хәзер бер ике Сарымсак. сарымсак. Тырнак диләр. Тырнак, бер ике тырнак сарымсак, әйе. Я, Алмаз, син мисичи сөйләм бит инде, ярар. Мин таза түгел имеш болай да. Бар инде, бар. Йо, ул теге ябыгу түгел инде ул, теге автоматически Үзеннән үзе. Машинально хәрәкәткә керсәң, формал шулай не итә бит ул. Җыеласың, тартыласың. Әйе, җыеласың, тартыласың. Я футболда уңышлар ничек? Футболны профессиональ дәрәҗәдә диярлек хәзер футбол белән шөгыльләнә башлады Алмаз, яңа үзенә хобби тапты. Яңа шөгыль. Вообще командалары бар. Изумительно вообще. Если честно, менә урыс әйтмешли балдею. Менә эшләгән эштән балдей итсәң, ул вообще ни бит инде. Әлбәттә. Двойное удовольствие диләр шуңа. күрә. Яраткан эшең белән шөгыльләнсәң дигән. Менә монда Әйе. әз генә тоз. Эш дип бу, эш дип әйтеп булмый бит инде. Үзем, мин әйе, үзем. Ага. Үзем, үзем. Эш дип Әйе, әйтеп Алмаз. булмый. Эш дип әйтеп булмый, как үзең әйтмешең, менә хобби дидең бит. Һәм әз Күп генә вакытны аламы ул футбол? Юк, әллә нәрсә алмый. Ул бит инде теге любительский лига, шуңа күрә профессионал булмагач, вакытны алмый инде ул. Ә, беренче Атнага бер, атнага бер тренировка һәм атнага бер теге Турнирда чемпионат, катнашу. чемпионат Россиядәге кебек тур бара инде, атна саен тур. Первый Якшәмбе тур. көн барамы соң инде? Суббота, якшәмбе нинди менә организаторлар нинди көнгә куялар уенны? Суббота, якшәмбе. Менә. Дүшәмбе. Майонез, горчица, сарымсак, тоз, борыч. Әйбәт. Менә бу, менә шушындый соус була. Бу бик тәмле соус ашыга. Әйе, менә бу шулай әзер булып тора ул. Хәзер җәмәгать мин, Ә син Алмаз нәрсә эшләмәкче буласың да? Мин, мин пока, пока турыйм әле, аннан соң карап торам да әзрәк мин аңа. Берәрсә уйлыйм. Әйе. Ну, азрак тозлар, шулар ниләр. Уйлап чыгар инде алайса. Хәзер җәмәгать менә болай. Пока мин туралган. Хәзер менә алабыз. Карагыз әле. Монда гомумән бу рецептны карасаң да үзе инде кызык. Бер ягын, икенче ягын. Һәм алай гына да Ә түгел, эчке ягын? эчке ягында. Әнә Батырабыз шулай. шул соуска. Батырабыз шушы соуска. Рәхәтләнсен. Менә шушындый әйбер килеп чыга һәм бу менә шушылай бер 10 минут ятып тора шушында матур гына итеп. Бик матур гына. Ягъни, безнең инде Алмаз бәрәңгегә кереште, бәрәңгене турый да. Нишлисең бәрәңгене? Ә, син бит запеканка булгач, иясең барысын, шулаймы? Турыйм әле хәтта. Турыйм әле. Ясы, Илсөя, сиңа нәрсә Мин кирәк? бу бит инде шушылай соуста ятып тора, моны кырыйгарак алып куябыз, бу комачаулап тормасын. Хәзер миңа кирәк таба. Табада мин шампиньон гөмбәсе белән суганны кыздырып алам хәзер. Табадан күп нәрсә юк бездә. Бездә, һе, таба сез нәкъ менә Бик әйбәт, әйдә, адресатына. Баш, гомумән, әйтим әле башта безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Минем өйдә бөтен табалар да Кукмараныкы. Ишеттегезме, язып Бөтен куябыз. табаларда. Мин моны үзләренә районга концерт белән барган саен әйтәм, койма табагыннан алып, менә ниндидер зур каз тыга торган табаларга, чүлмәкләргә кадәр бөтенесе дә. Казаннарга хәтле. Казаннарга. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга Юк, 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 менә мөмкинсез. менә болай итәргә кирәк. Кукмара. Әйе. Һәм Кукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт-сабалар да тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Бу һәрбер хуҗабикәнең өендә булырга тиеш. Коллекциясендә ул сезне тузан җыеп ятарга тиеш түгел, ә эшләргә, сезгә хезмәт итәргә тиеш. Алмаз, синең гомумән иҗат ничек соң? Иҗат бу футбол белән иҗатлар онытылмадымы бик? Иҗат надоел. Иҗат барамы? Надоел. Туйды. Ничә ел йөрисең син Нык сәхнәдә? булды бу. Икенче елга 25 елны үткәрсәк, Кит әле, әле 5 ел элек кенә 15 елын үткәргән идең, уже 2 елдан тагын синең 25 еллык дисең. Ну инде менә сана инде 92 елда оешкан Айфара. Хәзер ничәнче ел? 2016 иде. Вот так. 17-дә ничә була? 2012-дә 20 ел булган. Суганны вак кына иттереп турыйбыз. Бу иҗатны син Айфара тыңлаганмы? Менә син әле җырлый башлаганчы Айфара бар бит инде. Айфара күптән инде, чынлап та. Син тыңлый аларны? Ә чын дөресен әйт әле, кулыңны йөрәгеңә куй. Ну, ак каенны миңа миңа калса тыңламаган кеше калмагандыр инде, чынлап та. Бу син җырлый дигез ак каен тыңлап теге. Каен төбенә ятып, дип. Ак каеннан. Чынлап та шулай булган бит әле. Алай ук булганын хәтерләмим. Алай ук булганын хәтерләмим. Теге беренче гашыйк булулар анда, шул бит инде монда гашыйк булу. Бәхетсез мәхәббәт. Юк, аннарысын гел Алмазга теге бик күп яшь кебек килеп чыга аннарысын. Әй, әй, Без бит инде аның белән бер чама, хәзер теге мин дә яшь вакытта елап беренче составында юк бит әле. Беләсеңме, берсеннән нинди кызык хәл булды. Оренбург өлкәсендә бер авылда концерт куябыз, көз көне бик шундый яңгырлы гына, ямьсез генә көн иде. 90 яшьләр чамасындагы бер бабай менде сәхнәгә. Ул клуб алдындагы бөтен клуб, бөтен чәчкәләрне җыеп менгән, төбе тамыры белән, куллары калтырап тора. Но ул сәхнәгә чыкканнан соң бөтен зал шым булды. Күрәсең, бик хөрмәтле, бик күптәнге бабай. Ну, бик күптәнге бабай булган инде. Бик күптәнге бабай булган. Чыкты да миңа сөйли, Илсия. Мин сине шуның кадәр яратам. Белсәң, гомерем буена яраттым, ышанасыңмы? Менә монда, эй, бәләкәй чактан синең җырларыңны тыңлый башлаган идем, ди. Белдеңме? Монда бөтен халык төк. Белмибез, еларга да белмибез, көлергә дә белмибез, җан кисәге. Менә шундый хәл булган иде. Кара әле. 90 яшьлек бабай шулай дип әйтсә, инде ул шундый чагыннан син тыңлый башлаган. Я, Алмаз, 25 дисең. Чынлап та иҗатта нәрсә? Җырлыйсы килми дисең, нишлисең соң алайса? Җырлыйбыз инде барыбер. Пока. Пока җырлыйбыз. Чакырганда җырлыйсызмы, үзегез гастрольләр оештырасызмы? Үзебез дә. Теге особо теге бик плотно йөргән идем инде. Ну, ипилек, тозлык, чәйлек. Да, алай дип әйтсәң була. Җитә. Все-таки да. Күбрәк сабан туйлар син җәй көне яшьләр көннәрендә инде. Сабан туйлар була инде. Шул. Әле концертыгыз була дип ишеткән идем. Концертны аны калдырмыйбыз инде, ул теге традиция булып бара инде шунда. Ул анса бит аны авырта, авыр әйбер түгел. Киләсен әзерлисең шунда. Эй, рәхмәт, яугыры бер Әгәр дә адәм баласы. Миңа тоже таба кирәк була инде ул. Булачак, була. Алмаз, сиңа да бар. Менә синең тактан шул булачак дөресрәге. Калак, кашык. Кашык. Я, менә шундый ук таба. Алмазга да кирәк. Алса Алмаз көнләшер әйтер нәрсә. Сиңа таба бирдең, миңа бирмәдең. Әйе. Син нәрсә, син нәрсә, син нәрсә? Леший, что ли? Әйе. Вәт, сиңа да бар. Табаларыбыз җитәрлек. Син эшең бетәме монда хәзер? Менә бәрәңгесен Эш башкарырга кирәк, чөнки вакыт баргандан Бу табаны кабызган идең. Кабызган идем. Тегесен. Әйе. Әйе, менә шунда Ансында нәрсә пешерәбез? Уже әз генә хәзер тавыкны шунда кыздырып алачакбыз, тавык түшкәләрен. Менә шулай әз генә итәбез дә. Так. Бик әйбәт. Кызачак, ул янында кыздырмаган Ул инде. миңа бер дә кызадыр кебек түгел, әйе. Да, Илсия, син белән сөйләшү ничектер? Нәтиҗәлерәк бүген. Син күбрәк сөйлисең, эшли-эшли сөйлисең. Әле мин үземне тыеп торам. Ә, шулай менә? Әйе, мин теге итәгатьле, итәгатьле матур хатын ролен уйнап. Менә без соңгы араларда концертларда бергә чыгыш ясарга туры килде бит инде. Шулай бит. Бергә теге җыелма концертларда. Әйе. Сәхнәдән дә әйттең, нәрсә яшереп торырга инде аны? Нәрсә? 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 Гаилә хәле турында, әйе. Яисә Яшәсе килмәсә, Булат сөйләшмим, булды сөйләш. Шулай имеш-мимешләр бар кемдер анда. Эй, болай икән, тегеләй икән. Мин моны күптәннән көткән идем инде бу сорауны. Нишләп тапшыруның башыннан ук Миңа бирмим икән? креветканы бит. Мин бераз бит интеллигентный бала, миңа шулай тиеш. Булатны шатлана торган әйбер түгел инде. Моны шул матур гына яшәдек тә, менә шулай булды да куйды инде җәмәгать. Ну, аерылдык әйе. Аерылдык. Хәзер э, мөнәсәбәтләр сезнең эшлекле мәсьәлә. Сез бит барып бергә эшлисез. Бергә эшлибез без әйе. Фат Илдусович. Син аның җырларын җырлыйсың. Әйе. Син аның проекты барыбер. Мин Ул аның- проектны алып бара. Мин аның проекты. әйе. Ә игътибар кимедеме, кимемәдеме? Бары шулай ук э, җырлар. Бик провокационный сорау. А, монда юк, яхшы, яхшы, мин ул сорауларны бирмәстән килмим. Мин э, бик Ләкин син бит барыбер э, аннан башка, башка автор җырларын җырлый аласыңмы, юкмы? Юк. Мин сорыйсым килә. юк. Мин аларга бәхет телим. Моны ничә кыздырга икәнсең? Булды, Бетте. Все, булды, бетте шуның белән. Менә булды. хәзер э, икенче якларын э, алыштырдык та тавыкны. кыздырабыз, кыздырып алабыз шулай. Ә ул арада мин менә шулай э, түгәрәкләп, нәзек кенә иттереп бер э, Помидор кисәм. Помидор кисәбез. Нәрсә бер- кискәнен әле мин дә аңламыйм, дуслар. Менә э, тавыкның өстенә куячакбыз. Аннан Эченәме соңыннан бәлкем? Юк, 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 соңыннан аңлашылыр. Торып ул. калдырырга. Менә шулай Так, Алмаз. генә итеп куябыз. Ким булгандыр инде, моны озак пешермиләр бит инде. Бу су тараканнарын, ә, су тараканы дигән сүзне, сүз төшенчәсен безгә нәкъ менә беренче килүендә Илсия Бәдретдинова үзе кертеп калдырган. Булган Шуңа ич, шундый без хәл. креветкаларны су таракан дип йөртәбез. Су тараканы. Хәзер мин э, Рәсми рәвештә. сырны алып кырам. Бушат шунда. Булгандыр инде Сырны бу. алып кырам. Кыр! Кычкырма, ишетәм мин дип. Ә боларны озак кыздырабыз. Менә әзрәк торсын әле. Мин аны э, күз салып торам. Бар да тәртиптә. Булат, бар да тәртиптә. Барса контрольдә дип әйтергә кирәк. Бар да контрольдә. әйе. Алмаз, ә, мин инде киңәштәм сиңа хәзер ә, сырны уырга да һәм бөтен нәрсәне тезеп, матур иттереп, ә, өеп икегезгә дә хәтта ки киңәш итәм. Духовкага сатырга сезнең Әйе, әйе. тавыкларыгызны. Әйе. Бик матур кисәкләр бүген менә шуны бик бөтен кисәкләр. Ә, ярар. Һичшиксез. Ә, концертлар дигәннән, концертлар ә, синең гастрольләрең. Бу елны ә, син инде эшлисең менә Казан егетләре белән Юк, күрдек без мин сине бик эшлә- күп. эшләдем. Ә, Иназ Э, Гарипов концертында. Бик матур гына иттереп эшләп алдык. Казан Үзеңнеке дә егетләре белән үземнең сольный концерт быелга әле булмады булмады. быел. Э, Алла биргән булса, көзгә чыгарга исәп. Мин үзем бик әйбәт кеше, мине шайтан котырта дигән программа булачак. Ага. Алла биргән булса, мин моңа бик өметләнәм инде. Ал программаның исемен син уйлыйсыңмы, кем уйлый? Без аны бергә уйлыйбыз икән. Бергә уйлыйсыз. Яхшы. Мин э, шул программага өметләнеп Өметләнеп, э, тамашачылар көздән Алла биргән булса, афиша рекламаларны барлык күзәтеп барырга. район мәдәният йортында шулай Татарстанда 43, Башкортстанда 60, белмим ничәдер. бик күп, Бик чынлап күп. та, бик күп. Ул якларда да чыгасыз? Әлбәттә. Татар яшәгән бер җирдә калмады бугай инде. Э, Себер. Әлбәттә. Себер Ой, яклары. ой, бик матур. Эй, матур, Ходайның рәхмәте. Карагыз әле. Моны алабыз хәзер. Сүндерикме инде без моны? Я, Илсия әле Себер яклары турында әйтмәде, ә, э, үрде- э, тавык турында әйтте, матур бик Әй, матур. и Себердә бик матур. Себердә матур. Себердә бик матур, тавык та бик матур. Алмаз. А, Я, Себергә барган юк. Дин, син син сөйлә миңа менә ел саен синең концерт була инде. Апрель аенда. Пирамидада традицион рәвештә. Синең анда нидер үзгәреш керә, менә үзгәреш керсә нинди үзгәреш кереп бар? Юк. Быел нинди үзгәреш булачак? Үзгәреш. Миндә үзгәреш юк. Юк, синең үзеңдә юк инде. Син нинди бар, шундый. Анда да үзгәреш юк инде. Һаман шул җыр. Һаман Һаман шул җыр, һаман бер үк Бер репертуармы? шатыр, бер үк репертуар дип түгел Ну, инде. син ниндидер җырлар эшлисең анда. Өстәлә теге. Икәү, өчәү, дүртәү булырга может. Артык өстәргә ярамый. Вот Скорпион өстә бит. Җырларын өстәп тормый. Берне өстәргә может. От силы. Ике. Булган репертуар Аны димә. бит тыңларга килер, шул бер җыр тыңларга килер инде болар. Алмаз. Бер сарымсак бирә. Юк, Алмаз бирмәс аны, мин алып килеп бирәм, менә бу сарымсаклар. Булат Алмаз, бирә, сиңа да? кирәк Юк, түгел. ә юк дисә, А, юк инде, мин сорап тора инде. Монда бит бу бүлмәдә мин хуҗа. менә хәзер сиңа ярдәм итермен дисә, Әйе. син минем Юк, юк, рәхәтлән. Монда бит инде сезнең Андый көндәшлек булырга тиеш түгел, барыбер. Ә, сезнең бер-берегез белән икегезнең бергә дуэт яздырганыгыз юкмы андый? Юк, андый. Ә яздырырга теләмисезме? Ә кем белгән? Ә кем белгән? Ә, синең исә иҗатына мөнәсәбәтең? Положительный. Ул бит үзенә күрә бер аеруча аерып торучы бер ни шәхес дип әйтимме соң инде. Шуңа күрә андый әйберләргә гел положительно карыйм мин. Бөтен якта. Эй, Ә Илсәнең рәхмәт. концертында булганың бармы? Провокацион сорау. Концертта булган юк. Чакырганы бардымы соң? Алмаз кил әле. Син яхшы кеше менә. Беренче Юк. рәттә сиңа, җиденче рәттә. Җиденче урын Юк, синең. чакырган да юк. Но Чакырган да юк, барган бер да юк. барып карыйсы килә, бәрі барып карыйм дим яны кайчан да булса. Булачак. Алла инде. бирсә. Булачак, иә, Әле Алла бит Ә яшь синең Айфарга барам бармы соң? Юк, менә Менә сезнең икегез инде бергә бер булды хәзер менә нәрсә. Один, Шуңа баш один. катырасы юк, әйе, один один диләр. Иә, менә нәрсә эшлисегез калды? Хәзер болай. Илсөя, алма. Мин менә монда сыр, әз генә сарымсак һәм майонезны бергә бутап әзерләп куйдым шушылай. Алла азапланасың да, шундый мәшәкатьләнәсең дер Юк, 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 мин бит чын күңелдән Мәшәкатьләнәсең. сиңа ошасын дип, башкаларга Э, ошасын беренче дип. чиратта. Әй, җиткәндер инде бу. Әйе. Ярар, җитә. Әйе, Хәзер шуннан менә шулай нәрсә эшлисез итәбез. калды? Хәзер миңа кирәк булачак таба духовкага тыгыр өчен. Син миңа сразу әзерләп Бар куясың. бар алар, ул бар безнең Мин әнә бик пыялалар шат табалар. булыр идем. Әйе, Менә бу түшкәләр бит инде. түшкәләр бит. Менә ике ягында кыздырдык. Әйе. Менә аның шушында без бая әзерләгән Кесәсе бар. Кесәсе бар. Менә шушы кесәсенә алабыз да хәзер. Менә бу кыздырылган гөмбәне. Гөмбә белән суганны Гөмбә белән суганны егып итеп. әкрен генә тутырабыз да. Әйе, менә шу әле миңа бер печәнчек кирәк. Андый бүләр бар. Менә шулай Тутырабыз да. итәбез дә, менә шушында тутырабыз. Эй, кызык Менә була шулай икән итеп. бу. Аннан соң озатабыз мичкә, Алла биргән булса. духовкага. Әйе. Шулаймы? А, Алмазның монда инде запеканкасын хәзер иеп, шулай ук духовкага озатасы калды. Дип уйлыйм мин, дуслар. Әйе, табага салып. Ә, Алмазның тавыгында инде мичкә озатыр өчен берничә эш кенә калды монда. Иясе дә озатасы. Миңа кирәк таба. Таба. Духовкага тыгыр Таба, өчен. духовка бар, Ә, дуслар, ә хәзергә мин аларга ул табаларны биргән арада реклама. Ә, Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм сез инде күрәсез безнең бүгенге резидентларыбыз, ягъни көрәшчеләребез җиң сызганып үз эшләрен эшлиләр. Ә, Тавыклар озатылды духовкага, мичтә аларга хәзер рәхәт. Ә, Алар кояш астында диярлек. Әйе, бер ярты Кызынып, сәгатькә. Әйе, ярты сәгатькә. Ә, Мин әле сәгатен дә куерга онытканмын икән. Һәм безнең көрәшләребез салатка керештеләр. Я, Беләсеңме, Булат? Илсөя аңлата тор, нинди Мин салат? мөмкин булса, нинди фикергә килдем әле. Минем менә монда табада май, ул шуның кадәрле яхшы матур булып, аны әрәм итергә ярамый. Аннан соң бер баклажан таптым. Бу мин моны ясармындыр дип уйламаган идем. Бу баклажанны хәзер менә болай озынчага кисәм дә, тоз белән ышкып куям бер 10 гына минутка, мин салат әзерләгәнче. Ул арада ул ачысын чыгара тора, аннан соң кыздырып алам да, минем сырым да артык калды. Майонез белән шуны өтереп куябыз да бер кабымлык була. Бөтен нәрсә экономияле булырга тиеш. Син бөтенләй экономичный хатын икән, ә? Иә. Мин Бер мәзәк белән моны сөйләп булмый хәзер эфирда. Ятсыз Эфирдан инде. сөйләмә. Ну менә уже ятсызы башка килде шул нишләптер. Мин, мин башлыйм. Э, син башла. Мин башлыйм. Э, Салатка булдымы бу кабымлыкны? Бу кабымлык ясыйбыз. Тиз булачакмы? Тиз булачак. Әрәм булмасын өчен. Тиз булсын, яме? Әйе, әйе. Э, Алмаз. Синең салатың булгандыр инде. Зур энтузиазм белән. Я, гомумән ашарга еш пешерергә туры киләме, Алмаз? Пешерәсеңме син гомумән? Мин Күбрәк кайда тукланасың? элегрәк еш пешерәдер идем. Ну, элегрәк, ничә, 10 ел элек, 5 ел элек, Ну бер 5-6, ел элек. 7. Нәрсә булды синең белән аннан соң менә син пешерми башладың? Нәрсә? Нинди Аннан нәрсә соң инде аны. тормышыңда? Шуннан соң инде Нәрсәгә инде сара кирәк бит. Аннан соң ул ашарга пешерә торган хатын-кыз белән танышты. Ә? Аннан Хәзер кисә шунда ашый. Әйе. Ә? Әйе. Әйме? Нәрсә? Мин ноктасына төрттем әллә? Син ишетәсеңме соң безне юкмы? Дигәннәр, ә? Ул Син безне ишет- ул кеше дөньясына Йо, мин- китте аны. мин- транста теге Ул хатын. безне ишетмәсен өчен тиз-тиз кыра, тавыш чыгара. Мин ишеттем. Ашыгып шатырган машина сатып алды дип ишеттем мин. Хатын белән танышты дип. Ә. Ие, шуннан соң китте дим. Шуннан соң башланды дим. Өйдә ашаулар. Әйдә без болай эшлибез. Без сиңа сорау бирәбез синең өчен, Илсөя җавап бирә синең өчен. Давай. Әмма алай рак булырдыр дип Әйе, уйлыйм. әйе, әйе. Нәтиҗәлерәк. Ә, Алмаз. Так, нормально минем монда хәзер. Нормально, нормально, син барысы нормально. Ул белән Әле сүзне миннән икенчегә сорыйлар, аласыз. Сизәсеңме Барыбер. Кемгә нинди сорау бирә бит, Илсөя турында бер сорау сорыйлар. Миннән бит нигез Еш, син артист. Просто еш пешермим. Әйе. Сирәк-мирәк була шулай. Ниһаять җавап Әйе, ишеттек синнән. сирәк-мирәк пешереп алам. Кара бу сөйләшә дә белә икән. Әйе, тулы җаваплар да бирә белә икән. Әйе. Вот. Ә күбрәк кая ашыйсың? Раифага кайтам шунда. Апай янына. Туганнарда, апаларда. Әйе. Хәләл кафеларда. Хәләл түгел, хәләл түгел инде. Зачем обязательно хәләл түгел? Ярар, вопрос другой. Кафеларга да, кафеларга керергә туры Килгән. булгалый шулай да. Яисә инде чит илдә кебек теге Менә ярым болай, менә болай. полуфабрикат алсың да ярым фабрикат Менә болай иттерәбез дә. аттың да мичкә пеште чыкты. Менә моның беренчесен генә ике яклап тозлыйбыз, икенчесен просто менә шулай өстенә куеп кына барабыз, чөнки бер ягы тозлаган була ич инде аның. Әйе. Менә шулай иттереп. Карале, логика көчле синдә. Бөтен әйбер экономия булырга тиеш димеш инде. Тозга да икән, бөтен нәрсә Әйе, икән. менә шушылай иттереп барабыз. Ул бер 10 минут эчендә үзенең тоз белән ачысын чыгара ул баклажанны. Шушылай итмәсәң, Ачырак була. Ачырак булып чыга, әйе. Бу бүгенге кичтә тагын бер киңәш сезгә, хөрмәтле хуҗабикәләр. Әйе, әйе. Кем өйрәтте дисәләр, Илсөядән ишеттек Әйе. диярсез. И менә соңгысының да ике ягын да итәбез дә, менә шулай иттерәбез дә, Батырып менә шулай куябыз да. кысабыз да, и бетте, оныттык моны. Бу бер 10 минут, 15 минут шулай Иртәгә тора кадәр. хәзер. Аннан соң яңадан бер киңәш. Мин бит инде бик усал мишәр карчык әби белән үстем. Мин мин бит бик каты усал мишәр карчык. Я бит тирәм китте белән үстем Юк, юк, дигән. мишәр карчык Зәйнәп әби белән бик акыллы, бик Ну, чын мишәр инде. чын мишәр әби. Ул менә әйтә иде, тозның бер генә бөртеген дә идәнгә төшерергә ярамый. Тозның каргышы нык төшә дия иде, шуның өчен чамалап икән дип әйтә. Ул электән килгән, әлбәттә, бар монда хаклык. Беренчедән теге идән пычратмаска, икенчедән Тозны элек сарыф тоз итмәскә. алтын бәясенә булган, Әйе, чынлап та. әйе. Тоз Шуның таба өчен алмаганда. менә өстәлгә төшкән һәрбер тоз кисәкләрен аны юдырырга кирәк дия иде әби, болай гына ташларга ярамый. Шуның өчен мин аны менә шулай итеп юдырабыз. Юдырабыз шулай. Я, Алмаздан мин белмим, нәрсә турында сорар. Юк, инде эшкә керешәм мин сразу. Мин аны ишеткән идем, беләсеңме, бизнес белән шөгыльләнә ди. Алмаз, имеш, алган автобус, водитель тапкан да, Имә. хәзер акча эшли ди. Автобус белән. Гайбәт. Водительгә Алла сабырлык бирсен. Инде шулай иттерергә. Мондый хуҗа белән эшләргәме? Водительнең вакыты булмаганда үзе чыга ди. Нигә рейска? Шуның өчен бик җитди ул сөйләшми бүген. Ул бизнесмен. Бәлки бер рейс акчасын саный теге. Бәлки ул отчествосы белән дәшмәгәнгә кимсенгән шулай Бәлки дәшеп куйды. Алмаз Габдуллович. Ян отчествосын да беләм. Шулай итеп. Кем икәнен хәтерләмим әле, мин аны беләм. Шулай итеп кара. Алмаз Мин салатка Габдуллович. керешәм әкрен генә. Көлдердегез сез мине. Менә. Мин Ниһаять. салатка керешәм Салатка әкрен генә. керешегез, Илсөя ханым. Күрәбез, күрәбез эшләгәнегезне. Бик тырыш калмасыз бүген. Бик оста килеп чыга. Алмаз, әйдә, транспорт бизнесы, автобус. Микроавтобус. Микро. Сөйлә инде безгә. Микроавтобуста Туристлар йөртәсең ди. чемпионат мира вообще китайцларны йөрттем ай буе былтыр. Әйе. Үзем йөрттем, потому что кызык миңа китайцлар белән хин кон хай хан килеп йөргән шунда. Берәр сүз өйрәттеме соң? Нихаодан кала. Нәрсәдер онытылды инде нәрсәдер. Яра, яра. Әле акчаларын биреп калдырдылар Акчаларын бирде шунда. үзләре Ул аны акчалар әйтте, Юань. бүген мине теге озак бизәндергәндә әйтте ул шул кытайчадыр дип аңладым мин. Нәрсәдер әйтте. Диванда утырган бер генә Юань. әйтте. Юань мәле ул? Юань, юань. Димәк, мин хәзер аңладым синең нигә концертлар белән шөгыльләнәсең килмәвеңнең сәбәбен. Ул да булса, син моны бизнес булгач нәрсәгә сиңа, шулаймы? Юк инде ул временный явление дип уйлыйм мин аны. Просто пока автобуста кызык бит, все-таки автобуста бит әле Volkswagen. Ярар, Илсөя. Әйе. Алмаздан бөтен нәрсә аңлашылдымы да? Менә болай озынчалап Син токмач турагын турыйсың. токмач кискән кебек Бу иттереп. салаткамы инде безнең? Бу салатка, бу иң астагы өлешенә барачак. Бу ветчина. Бу катлы-катлы салат була. Әйе, әйе, катлы-катлы салат. Моны беләсеңме, Булат, бик матур була моны кокошник дигән пыяла савытлар була. Теге һәрбер кешегә порционный аерым-аерым гына бирә торган пыяла. Аның шулай слойлары да күренеп торырга тиеш. Но андый савыт булмау Сәбәпле? сәбәпле, кызганычка каршы, без моны менә шулай Мин сиңа Слойлар? киңрәк тәлинкә бирә алам. Юк, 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 менә шулай Җитәме гына шул? ясыйм, все җитә шул. Ярар. Хәзер карагыз әле, менә бу ноу-хау. Ноу-хау, хау. Майонезны менә болай калак белән сылап торсаң, ул беренчедән бик күп сарыф ителә, ул бик бик Күп китә дисең. Күп күп китә, ул экономиядән гына түгел, ул бик Аңлашылды. майонезлы булып чыга. Майонезлы булып Шуның чыга. өчен пакетка саласың да, менә болай иттереп чыгасың. Әз генә. Әйе, менә бу шул майонезлы да була ул. Менә бер Менә шундый якка. пакетлар алыгыз, дуслар. Менә бу любой пакетка саласың да. Менә шулай Целлофан иттерәсең. пакетта эшләп була шәп. Әйе, әйе, ну, целлофан Әйдә синең пакетта. җырларының темасына бераз бәйләнеп алыйк әле. Әйдә бәйлән инде, әйдә. Бәйлән инде темаларына. Әйдә, әйдә. Менә Путин кебек ир кирәк дип җырлыйсың син. Әйе, җырлыйм. Нишләп Путин соң? Нишләп безнең үзебезнең президентыбыз кай җире белән ким? Юк, Путин аерылды ич. Безнеке бит әле Аллага шөкер. Ә. Безнең Ну, Рәсәйнең кебек, кебек Путинын дие юк менә. Аның кебек булуы бит инде ул әле әйтми, нәкъ менә нәкъ үзе кирәк дип. Аның кебек. Ну, миңа Путин кирәк дип җырлый алмыйм ич инде. Кебек дидем инде. Ну, шунда. Ә безнең президент турында берәр кайчан җыр булачакмы соң? Безнең Менә Рәсәйнекен мактадың, бу үзенә күрә барыбер мактау күтәрдең. Безнең иҗат белән әз генә булса да хәбәрдар булган кешеләр э, безнең югары даирәдә утыра торган Аларга кешеләрнең дә кергән Кергәнләгән җырлар бар, беләм. Эләккәли анда. Бар, бар. Әйе, яхшы. Беләсеңме, иң кызыгы шунда менә әйтәләр. Конкрет. Каракның бүреге яра дигән сүз ишеткән бармы татарда? Әйе. Без исемнәрен әйтмичә генә җырлыйбыз да, аннан соң безгә Халык үзе аңлап бетерә дисең. Юк, халык аңлаудан бигрәк, алар менә бу кешеләр үзләре килеп әйтәләр, нишләп минем турыда җырладың, хәтта гәрчә аның турыда бер генә сүз булмаса. Ул үзе таный үзен. Бүтәннәрдән тыш, ул үзе үзен таный, менә каракның бүреге яна, менә шушы була инде ул. Ай, депутатлар, нишләп үзегезне үзегез, русча сүзе бар, палите. Сатасыз, а? Икенче катына суганны турыйбыз, бу баш суган. Бик вак кына иттереп, матур гына иттереп турыйбыз да, менә шулай иттереп, менә шулай иттереп өстенә салабыз да куябыз. Майонез. Безнең инде тукта тукта керәшебез керәшебез акрын якынлаша дип уйлыйм мин. Мин ышанам, мин хыялланам бу турыда. Син эше беттеме әллә салатның? Юк, мин майонез салып болгатып карыйсы килә. А? Алла, тутырган бу монда без күрмәгәндә, кара нәрсә тутырган бу. Илсия. Я, бу без бу ирләрчә. Бу авылча ирләрчә кисәкләре менә мондый. Моны астыннан берәр берәр бот үгез үгез боты. Давай, давай. Үгез боты чыкмас микән? Юк, кара кишер бар. Кишере бар, әйе. Кишер, ветчина, тавык күкәе, кәбестә, чикләвек. Чикләвек бар, әйе. Һәм майонез. Алмаз әйбәт булган бу. Бу ирләр ярата майонез белән булга төшә бит дип күп сал. Күп салсаң тәмле була. Мин менә монда булган продуктлардан гына ясап куйдым. Аскы ягында ветчина булды, аннан соң вак кына суган, аннан соң тозлы кыяр, аннары помидор. Шуның белән шул, һәрберсенең арасында майонез. Бик матур. Мин исемен дә белмим, ничек икәнен дә белмим. Менә нәрсә бирдегез, шунардан ясадым. Ул арада без бая Беләсең, бу синең бер язгы чәчәк дигән кеберәк. Язгы чәчәк яисә язгы яфрак. Бигрәк. Язгы яфрак, я я. Я. Әйдә, ничек бар шулай? Ничек бар шулай дигән салат? Ничек бар шулай? Ничек бар шулай салат? Боларга тоз ышкып куйган идек, мин сезгә әйткән идем, бер 10-15 минут торганнан соң дип, менә шулай ачысы чыга аның суы. Карале, чынлап та, менә бит. Шулай сыгабыз хәзер. Фокус-мокус. Әйе. Былай гына баклажаннан берничек тә суын чыгарып булмый. Ул менә бу иң ачысы. Ул арада табаны кыздырырга куйдык. Бу әйткәнемчә, бая безнең калган май, аны әрәм итәргә ярамый. Ул әле эшкә яраклы. Шуның өчен менә бу баклажан кисәкләрен шунда кыздырып алабыз. Ике ягыннан да. Җитәме сиңа шул? Әле Иченә калган майонез бар монда. Җиткәндер яна. Инде җиткәндер дип уйлыйм. Әйе, майонез күбрәк булса тәмлерәк була ул. Безне шулай дип өйрәткәннәр инде. Кулинария дәресләрендә. Хәзер мин сезгә ахыр чиктә күрсәтермен. Менә бәләкәй генә бер баклажаннан күпме су чыккан. Болай караганда бер генә дә сулы әйбергә ошамаган бит. Әйе, карагыз. Монысын да әби өйрәттеме шулай эшләргә? Юк, мин хәтерләмим инде хәзер, план өйрәнгән. Каян өйрәнгәнне? Ну, шушылай. Әйдәгез без менә сөйләшик әле 2 апрель турында. Әйдәгез сөйләшик. 2 апрель зур тамаша, зур тантана. Пирамида күңел ачу үзәгендә әле бу безнең ТМТВ телеканалының тарихында беренче тапкыр. Әйе. ТМТВ телеканалы премиясен тапшыру тантанасы булачак. Әлеге тамашаның бер генә серен ачам. Бәйрәм башланыр алдыннан әлеге Пирамида күңел ачу үзәге каршында кызыл келәм булачак. Һәм безнең җырчыларыбыз, артистларыбыз шәп-шәп, кәттә-кәттә машиналарда килеп, аларга ишекләрне ачып, алар шул кызыл келәмнән үтәчәкләр. Һәм сез аларның янында басып торып, аларны фотога төшерү мөмкинлегенә ия булачаксыз. Алар белән бәлкем селфи, бәлкем кайсыгыз да булса өлгерер, әйтик, э, Илсия Бәдретдинова узып барганда аннан автограф та алырга яисә Алмаз белән бергә селфи ясап аны Инстаграм челтәренә урнаштырырга. Килегез, шәп тамаша. Алла биргән булса, бик күңелле, бик масштаблы, зур гына бәйрәм булыр дип Өметләнәбез. Һәм сез Илсия Бәдретдинова һәм Алмаз Шәрифуллин. Әйе. Ул тамашада катнашасыз. Алла биргән булса. Сезнең ризыкларыгыз әзер. Менә моны әкрен әйтик. Әкрен әйтик. Әй, Әйдә сөйләшик номинацияләр. Әйдәгез номинацияләр. Номинацияләр. Синең Илсия номинацияләрең анда дүртәү. Әйе. Минем хәтерләвемчә, ул иң яхшы җыр, иң яхшы җырчы, иң яхшы альбом һәм оригиналь тема. Әйе, шулай дип хәтерлим мин дә, әйе. Менә шуларның дүртсенең Һич югы берсендә Әйе, әйе, һич югы берсендә премияле булырсыңдыр дип ышанам. Алла биргән булса, мин бик Ә кайсы сиңа кызыграк менә? Иң Иң яхшы җыр, иң яхшы яхшы җырчы. җырчы дигәненнән шикләнәм. Бу инде башка сыймаслык, чөнки мин мин гомумән үземне җырчы дип санамадым бу вакытта. Бик күпкә яхшырак җырлый торган кешеләр бар, шуның өчен ансы бик сәеррәк булыр иде. Әйе. Иң Иң яхшы җыр. Нинди Иң җыр яхшы керә алыр җыр иде? дип тә уйламыйм, чөнки бу елларда популяр булган башка җырлар да бар. Мин алай ук җөрьәт итә алмас идем. Беләсеңме, күңелгә иң ятышлы оригиналь Оригиналь тема. Әйе, оригиналь темага. Шул шулайрактыр дип Путин кебек ир кирәк. Ну, Әйе, кызык бит, менә андый мәсәлән, әле татар әйе. эстрадасында Әйе, белый әйе. җырлаучы юк. Әй, Әйдә әз генә ныгайтыйк инде хәзер. Ныгайтыйк. Бик- бик капризный килен булды әле бу. Монда эстисең, монда киметәсең. Әйе. Үзең ныгайт, үзең Әйе, кимет. Әйе, әйе, все, бик зур рәхмәт сезгә. Менә болар шулай Иң яхшы кызалар альбомда хәзер. да инде алырга мөмкин Әйе. сүзләрне нишләп. Бел, алай да булырга мөмкин, Ә син чөнки үзеңнең күпме альбом сатылганын күзәтеп барасыңмы? Гомумән. Күзәтеп бармыйм, мин чагыштырып кына беләм, чөнки, мәсәлән, 150-180 концерт, сольный концертлар эшлибез икән. Концерт саен күпме сатылганы күренә бит. Әле бу минем концертларда гына, ул бит әле аннан тыш та күпмедер сатыла, шуның өчен әз генә абайлыйм. Алмаз Шәрифуллин шулай ук әлеге фестивальдә номинациядә бар, ләкин аңа күчкәнче Илсөя, мин инде уйлыйм, синең тавыгың әзер дип. Әйдә без аны алып карыйк әле. О! Әйдә карыйк. Ай-яй-яй-яй, матур булган. Алмаз, синеке дә өсте бик матур килә. Миңа бер такта кирәк, име? Такта. Я такта. Такта, такта алыйк әле. Әнә шулай итеп куйыйк әле. Бик әйбәт. Моны хәзер куермын, тарелкага куермын. Без моны матур итеп бизәрбез әле, дуслар. Торсынмы шулай? Торсын шулай. Әле матур тора. Бик матур шулай торып торсын. Кеше күреп торсын, менә эш бара бездә. Без соңа камера сүндергәч кенә. Син анда әлеге фестивальдә Тамашачы мәхәббәте һәм иң яхшы төркем номинацияләрендә номинацияләнгән. Бу сезнең син дип әйтәм инде төркем, Айфара төркеме. Гомумән, төркемнәр бармы ул синнән башка, сездән башка? Әйт әле син. Әйдә чын дөресен әле. Ә турысын бәребер. Ә төркем дип әйтердәй. Но бар. Кемнәр? Машина времени. Ай, молодец! Әйбәт әйттеме? Шәп. Әйе, так, конкурент булды. Машина времени кабул итәм. Scorpions. Scorpions. Scorpions, так, дуслар, 2 апрель, Пирамида, Машина времени, Scorpions. Бер номинацияда иң яхшы төркем номинациясендә Алмаз Шәрифуллиннар белән, Айфара белән бергә. Так. Аха дигән төркем бар. Аха. Аха. Аханы чакыралар безне белмим, юкмы? Карабыз. Әйе. Ну, бар. Бар инде, но күп түгел. Күп түгел. Бар. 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 Ничә менә мәсәлән, Сандугач керде күңелгә дигән Ансамбль бар бер районда. Шулаймы? Әйбәтме? Ну, районнарда ансамбльләр күп инде ул. Димәк, аңлавымча, син э, инде Ә менә болай 100% әйтәм инде. ышанасың, иң яхшы төркем номинация синеке булачак дип. Рейтингда ышанам дип. 110%. Алла бирсә. Потому что Ышаныч булырга тиеш. төркемнәр юк икәнен беләбез инде аны. Син дә беләсең, мин дә беләм. Шуңа күрә Калганнары төркемчекләр. Төркемчекләр төркем булганчы тырышыгыз әле, яме. Так, син белән тагын да кем? Зиләйлә, Айфара һәм Болгар кызлары. Болгар кызлары. Ну, син анда чәчәкләр арасында бер кактус. Әлбәттә. Юк, өчен бер генә. Без бит дүртәү, бишәү. Биш малай, кактус ди. Төркем белән дип әйтәм мин сезне. Чәчәкләр арасында. Яхшы. Э, тамашачы мәхәббәте? Юк, тамашачы мәхәббәте миңа туры килми ул. Юкмы? Нишләп халык яратмый әллә сине? Особо юк. Нигә яратмый? Ә нигә яратмыйлар алайса сине? Эй, җан. Мин аны әйтә алмыйм, конечно. Үзем дә Бәлкем син шаккатам. үзеңне яратмыйлардыр. А? Бәлкем син үзеңне яратмыйлардыр. Алай да булырга может. Ну, миңа күзгә терәп әйткәннәр, маңгайга терәп әйткәннәр юк. Яратмыйбыз дип. Берсе дәме? Тик аркаң артында гына. Но тамашачы мәхәббәте дигән э, нигә Әйе, туры килми. Юк, Син туры үзеңдә, килми. син үзеңдә хәтта. Точно. Потому Потому что что мин... Конечно. Ну, номинация бар. Дуслар, без монда әйдәгез, э, фаразлап тормыйк, баш ватып, сез килегез. 2 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә. Шәп тамаша, шәп җырчылар. Алла бирсә, Алла бирсә дип әйтәбез. Менә әле безнең бүгенге көрәшчеләребезне анда күрергә дип мин һәрхәлдә үзем шәхсән ышанып калам. Чөнки яхшы шәп алып баручылар булачак. Алар арасында берсе мин. Э, Булат Байрамов, сез инде беләсез. Уже шәп Әйе, булачак. әлбәттә, әлбәттә, инде монда тамашасы шәп булырга тиеш. Э, Гомумән, сезне анда сез күрмәгән моңарчы э, эффектлар дип әйтәбез. Э, Концерт э, номерлары, тамаша һәм гомумән сәхнә бизәлеше барысы да 2 апрель көнне кичке сәгать 5-тә Пирамида күңел ачу үзәгендә. ТМТВ телеканалының премиясын тапшыру тантанасы. Килегез, күрегез, бергә булыйк, бергә үткәрик әлеге зур бәйрәмне. Бик Көтеп күңелле калабыз. булачак. Дәбез, сезне дә. Дуслар, менә шулай вакыт уза да китә, күз ачып йомганчы менә э, Илсөя бераз суына башлаган. Әйе, мин шуның өчен Өзелсәң була алып куйыйм хәзер. инде. Алмаз, синең монда икенче э, Китсәгез. ашың, ул инде әзер диярлек. И, Мин аны шәп хәзер чыгарсам да була. Әйдә мин аны хәзер чыгарам. И, яхшы Син, булган. син беләсеңме нишлисең? Син әйдә э, салатны монда бушатып тор, матур итеп, яме, матур итеп, ирләрчә. И, әйбәт Э. булган. Булган бит бу, әйме? И, әйбәт тә булган. Бәрәңгесе син алып килгән фри кебек булган бит бу, картофель фри. Рәхмәте. Бик тәмле пешкән, мин аны э, бер кырый гына кабып карадым. Алмаз, М, Алмазның запеканкасы. Искиткеч. Җитәме бу хәле? О, Алмаз. Моны күрсәтергә кирәк безнең тамашачыларга. Моны нәрсәләр алганчы, матур итеп төзгәнче. Кара әле син бер генә, ә, Алмаз. Син бит, О, син бит оста кулинар. Кара, ничек кайнап тора майлары. Күрәсеңме кырыйдан, дуслар? ох. А? Алмаз үзе дә шок хәлендә, неужели мин моны пешердем микән дип. Әй, Аны мин- Алмаз, Аны аны духовка пешерә инде шулай, нишләтәсең инде аны? син пешердең моны. Бик скромный бу Бу Алмаз. синең шедевр. Җитәме Хәзер- бу хәлек? Алмаз, инде матур иттереп. Әйдә матур итеп. Монда беләсең, монда бер яктан эстетика дигән нәрсә дә кирәк. Да? Әйе. Хәзер безнең э, шәһәребезнең иң оста шеф-поварларының берсе кереп калып карачак. Башта ул аны күз йөртеп чыга. Так, Ага, матур бизәлеш монда. Монда болайрак шәп була, монда болайрак калып карый да соң үзенең билгесен әйтә. Сөйләштек? Шуңа, дуслар, э, мин кабатлап исегезгә төшерим әле, менә безнең э, бүген Илсиягә һәм дә Алмазга бик нык ярдәмгә килде. Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган яраткан спонсорыбыз Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Шулай ук фирменный кибетләре Кукмарада һәм Казанда Павлюхин урамы 114 та корпус 1 адресы буенча. Һәм игътибар итегез, Кукмара савыт-сабаларын алганда таба була ул кәстрүлме, аларның һәрберсенең төбендә фирменный Кукмар дип язылган уелган менә шундый логотип бар. Димәк, бу оригинал, димәк, бу сыйфатлы табалар. Спонсорыбызга рәхмәтләребезне белдереп, э, тапшыруыбыз инде ахырына якынлаша. Илсия, нәрсә бу? А, Бу Бу, бу беләсең, бу Кукмара Бу кәстрүле. әйе. Э, Бая Себер турында сүз чыгып киткән иде бит. Мин Себердән э, клюквалар алып кайттым. Анда прям хантлар җыялар үзләре. Э, Хант бабалары белән аралашып, аларның махсус кибетләренә кереп, менә аннан Себердән алып кайткан клюква. Мин бүген моны күчтәнәчкә дип алып килдем. Бик тиз ясала торган әйбер, имбирь белән клюквадан тиз генә морс та ясыйбыз да, ашагач та эчеп куярга белән әйбер кирәк бит инде. Сез сөйләшкән арада мин 5 секунд хәзер ясыйм да Биш куям мин аны. секундтамы? Менә монда бер ярты кило э, клюква, әз генә шикәр. Менә мужикларча. Бик матур бизәгәнсең, Алмаз. Э, Әйдә без моңа кагылып тормыйк әле, шулай гына калсын әле, яме. Болай да бик матур гына тора. Может алып кайтып китергән? Йо, йо, йо. Моңа кагып карарбыз хәзер. Э, Дөресрәге шеф-повар кагып карар, барысын да үзенең фикерен әйтер. Ә хәзергә болай эшлибез. Юк, юк, пробаны син салмыйсың, пробаны без беренче без салабыз. Э, Шуның белән, дуслар, шул. Без хәзер резидентларыбызны озатабыз башка бүлмәгә, чакырабыз монда шеф-поварны. Шеф-повар инде әйтер үзенең барлык фикерен, үзенең тәҗрибәсен сезнең ризыкларыбызны кабып карап. Ә сезнең берәр графин кебек әйберегез булмас микән? Графин кебек әйберебезне без сиңа Илсөя табачакбыз. Дуслар, тәмле көрәшебездә дегустация ясар вакыт килеп җитте һәм килеп җитте Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам. Сәлам, Булат. Хәлләр Көттек сине, нихәл? хәлләр яхшы. Бүген күреп торасың. Ризыклар мул, Мул. күп итеп, Күп. мин яратканча пешергәннәр. Әйбәт. Әйдә нәрсә, дегустация башлыйбызмы? Уң яктан. Уң яктан. Моны барысын да бер кеше эшләде. Башта салаттандыр инде. Һәр вакыттагыча. Или Әле морс та бар. морс. Морс. Э, Морс инде мүк э, җиләге һәм дә имбирне сытып, өстенә кайнар су салып, Әзрәк шикәр комы салдылармы Шикәр соң? комы салды. Кап карады. Бу бонус, буңа аңа беркем дә эшләргә э, кушмаган иде. Ул бонус. Иттереп мин үзем соңгы вакытларда гел шулай эчәм ди. Морс яхшы, Морс яхшы ди. бишле. Мүк җиләге Салат. җиләге. Салатның исеме ничек соң, Булат? Салатмы? Э, э, Нәрсә әйткәндә? Эм, Нәрсә бар дигән салат. Нәрсә бар? Нәрсә бар? Шулайрак. Бәйрәмнән соң теге икенче көнендә холодильниктан саклап, шуны Катлам катлам э, бик әз генә майонезлар салды. Э, Мондый сөт алып торган әйбер белән. Салат тәмле. Чын-чынлап тәмле. Артык ким яклары бармы? Юк, Таба алмыйсың. бөтенесе дә әйбәт. Менә кабымга кайда? Бу именно теге бәйрәмнән соң ашый торган салат. Туздан кыярлар салганнар. Бизәлеше дә матур Аппетит бит ачып әле, җибәрә. бизәлеше дә матур бит әле. Бизәлеше бу. Монсы баклажан. Лада седан. Ярар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Якынрак куйыйк инде. Әйдәле. Бу Так. үзенә күрә кабымлык. Кабымлык, Бәйрәм закуска. вакытындагы. Әйе. Сырлар Бәйрәм салганнар. вакытындагы кабымлык. Барысы да яхшы, тәмле. Чеснок салганнар, сыр, әз генә майонез. Бик тиз һәм бик оста башкарды Бик эшләрне. Менә оста, шунтан бик тиз. И баланс сакланган. Теге чеснок күп тә түгел, әз дә түгел. Менә минем уйлавымча түгел генә. Төгәл баланс. Әйе. Төгәл баланс. Монысы нәрсә була инде безнең Булат? Монда тавык түшкәсен алып, менә болай иттереп ярып, башта әзерләде бер шундый соус, анда горчицалы, майонезлы һәм дә бераз гына сарымсаклы, кызыл борычлы шундый бер нәрсә масса ясады да, маринад инде. Шуларны бөтен манды ул тавыкларны, тыртты бер 10-15 минут. Аннан соң ике якта кыздырып алды табада. Аннан соң ачты да монда аерым табада кыздырып, эченә һәм тышына салды гөмбә белән суган. Монда помидорлар куеп, сырлар белән. Эй, эй, кыланып та карады инде менә. Мәшәкате, ләкин ул аны бик тиз башкарды. Бик тиз һәм бик җиңел. Белмим, Ярар. төшә килеп чыкты инде. Әйдә, авыз итеп карыйк Әйдә, инде. авыз итеп карыйк әле. Сусыл булырга тиештер дип уйлыйм. Әйе, Һәм помидор салгач. Духовкада ул аны Тавык пешкән. Хәстәрләп. Тәмле, сусыл. Бернинди кимчелеген таба алмыйм. Бик яхшы пешергән. Һәм инде бәрәңгесе. Бәрәңгесе кызган бәрәңге. Бәрәңгесе янында үзенә күрә бер гарнир. Ризык уңган, булган. Бу пешекче молодец, әйдә тегенекен дә кабып карыйк та. Ну, тегенекен күрәсең инде монда бизәлеш ягыннан бераз гына. Әзрәк кенә кимрәк. Әйдә, егет кеше икәнен әйтим инде. Ярар. Үзең дә аңлагансыңдыр инде. Ярар. Әйе. Егет кеше икән, аның киселеше, туралышы да. Гомумән аңладым бу. Тыңлау, бу көрәш, бу көрәшчебез кухняга шырга гына керә дип. Салат. Булган, әз генә тәмлеткечләр җитеп бетми, чөнки әзрәк кенә, әзрәк кенә инде борыч шикелле. Аннары кызыл борыч, әче кызыл борыч салып җибәрсәләр дә буладыр, кориандр шикелле нәрсәләр. Теге острота җитми әз генә. Төшерәк булган дип әйтер идем. Менә шул әзрәк кенә острота җитми. Бу запеканка. Ярар. Бөтенесен иде, тутырды. Ага. Аннары? Өстенә сыр уып салды. Ага. Нәрсә килеп чыкты әле без безнең кабып Әле кабып караган юк. Без белмибез. Җимермәгәннәр әле. Тавык ите белән шулай менә катлам-катлам тавык ите, катлам бәрәңге. Кайдыр 5 ел элек пешергән бар иде мондый ризыкны. Алай икән, алайса. Менә шулай. Ләкин сусыл күреп торам. Шулпалы, бик әйбәт булган. Ярар, кабып карыйк. Кабып карыйк. Кабып карыйк. Тавык пешкән. Бәрәңгесе ничек? Бәрәңгесе менә бәрәңгесе белән. Тәмле пешләре җитәме? Бәрәңгесе дә пешкән, барысы да урында дип әйтергә була, ләкин сырын әзрәк кенә иртәрәк куйганнар, әзрәк кенә катырак киткән. Мондый ризыкта мин үземнең киңәшен бирер идем, сырны әзрәк ризык пешкәннән соң алып җибәрергә. Сыры әзрәк матуррак, йомшаграк булсын өчен. Монда инде әзрәк озаграк торган дип әйтим. Чөнки озаграк тотмыйча булмый, бәрәңгесе пешеп Әй, бәрәңгесе пешеп җитми. Әйе, әйе, менә, менә. Шуңа күрә сырны әзрәк соңрак салырга кирәк мондый ризыкка. Ә болай тулаем әйткәндә? Тулаем әйткәндә ризык булган. Бу катнашучыга бер сүзсез беренче урынны бирәбез. Чөнки аның ризыклары тулаем, бөтен баланс сакланган. Аның ризыклары күбрәк тә генә әле. Болай караганда да монда 4 дип әйтик инде, монда 2 генә ризык. Аннары ана карамастан әле монда бик тәмле итеп, бик оста итеп, җитди итеп, җиренә җиткереп пешерелгән. Шуңа күрә бу катнашучыга беренче урын, бу катнашучыга икенче. Илсөя Бәдретдинова, Алмаз Шәрифуллин. Ну, хатын остарак инде. Остарак булды шул. Остарак. Күренеп торды. Бүген инде бу логика ягыннан да татарча хәзер мантыйк диләр логиканы. Дөрес, шулай булырга тиеш. Шуңа бәяң өчен рәхмәт. Дегустация өчен рәхмәт, Илнур, килгәнең өчен рәхмәт. Мин сезгә төшерәм. Казаныбызда Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде бездә бүген кунакта. Белгеч ролендә, дегустатор ролендә. Чакырып көтеп калабыз. Алдагы тапшыруларга. Сау булып торыгыз. Ә хәзергә без чакырабыз әлеге студиябезгә, менә инде Алмаз белән Илсөяне. Я, Алмаз, Илсөя, менә сез молодцы, гомумән әйткәндә. Әйдә без Алмаздан башлыйк әле. Пошли. Алмаз. Молодец. Молодец, Алмаз. Алла тәмле. Ай, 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 ай. Ну, әлбәттә инде бизәлеш ягыннан инде синең, син үзең күреп торасың, бизәлеш ягыннан Илсөя күпкә өстенрәк. Бу яктан, әйе. Ләкин менә бу иттереп турап салу шулай. Аңа карамады да бер яктан ул салатын кабып карады. Бераз төчерәк булган ди. Монда тәмләткечләр җитми диде бераз. Борыч, тоз анда тагын нәрсәдер җитмирәк ди. Ә болай тулаем алганда ашарлык, ашарлык салат. Әйе, монда. Китте синең менә бу икенче кайнар ашыңа. Тавык иң мөһиме пешкән, бәрәңгесе пешкән, тәмле. Һәм менә монда монда бердән бер сыры гына кибеп киткән. Сырны ди менә мондый очракта сез э, безнең алдан э, улган шулай бит. Монда тәҗрибәсезлек кенә бераз инде җитмәде. Безгә тәҗрибә җитеп җитмәде. Сырны пешеп чыгар алдыннан уып салса ди, күпкә яхшырак, отышлырак булыр иде. Сыр да йомшак кына булыр иде ди, ашарлык. Ә бу бераз киеп киткән. Ә калганы ризык тулаем алганда әйбәт. Кетер-кетер килгән инде бу. Кетер-кетер. Кемдер бәлкем кетер-кетер сыр өшли. Ай-яй-яй, молодец. Молодец. Ай, яхшы молодец. Ярар, публика уйнамагыз әле. Алмаз, рәхмәт, рәхмәт. Булды. Алдым, рәхмәт. Илсия, но син менә чынлап та молодец. Кыйный-кыйный мондарак килеп. Морсны карап карап монда бишле билгесе, морс урында бөтен нәрсәсе дә теге баланс саклан. Монда бөтенесе баланс ди. Матурлык ягыннан шулай ук бер сүз э, тел теш тидерерлек түгел. Э, Салатны карап карады, салат бик тәмле ди. Бу бәйрәмнән соң ашала торган салат, теге тозлы кыярлар белән менә бәйрәмдә бик авыр булса, э, андый сүзләр әйтмәде ул. Икенче көнне ди, менә Но син ир-ат кеше буларак аңладың аның нәрсә әйтергә теләгәнен. Нәрсә әйтергә теләгәнен аңладым. Әйе, әйе. Тәмле баланс сакланган. Рәхмәт. Тәмле, җиңелчә. Э, шулай ук монда э, гадәттә була я сарымсак артыграк, я исә ким ди. Монда шулай ук баланс. Төгәл барысы төгәл. Менә бу оста кулинар ясаган кебек ди. Э, һәм шулай ук инде синең менә бу тавыкны карап карап Бары тик перфекто гына, перфекто. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Яхшы билгеләр генә. Бары тик бишле билгеләр бөтенесеннән дә күреп. Аңлагансыздыр инде кемнең җиңеп чыкканын бүген монда. Ну, Алмаз, монда бит әлбәттә көрәшү, көрәшү ул барыбер синең файдага түгел иде бүген. Шуңа без Илсия. Бик зур рәхмәт. Беренчедән инде син бик оста, уңган хатын. Шуңа күрә без сиңа һәрвакыт шундый тәмле ашлар белән якыннарны сине терәп калабыз да. Бик зур рәхмәт сезгә! Һәм башлыйбыз менә шундый бүләгебездән. Бүләкләр бер төрле Алмаз. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсорыннан менә бу мәрмәр эслекле инновацион таба. Бу миңа, бу миңа бик кирәк иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә. Алмаз, сиңа да нәкъ шундый ук таба. Бу бүләк безнең тапшыруыбыздан, тапшыруыбызның генераль спонсорыннан, Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционер җәмгыятеннән. Синеке, рәхмәт килгәнең өчен. Оста пешергәнегез өчен теләкләрегез булса, минем сезнең беренче тапшыруга килгәндә дә биргән бүләгегез Кукмара табасы иде. Мин аның белән бик Э, шактый гына озак э, берничә еллар бит инде элек булды. Мин аның белән беренче сезонда килгән. Мин аның белән кулландым, ие. Э, менә бу миңа бик кирәк, ие, бик зур. Алмашка. Әй, әби белән үстем дип кузгаткан идем. Мин хәзер бик оят булса да беренче тапкыр эфирдан бер әйбер әйтәсе килә. Мин бәләкәй чакта телевизордан карап гел хыяллана идем. Менә бульон, бульон дип сөйлиләр бит. Уйлыйм, мин үскәчтен, мин берәр кайчан барачакмын зур шәһәргә и бульон ашап караячакмын дип. Мин ул бульонның шулпа икәнен җәмәгать бәләкәй чакта белмәдем. Миңа әби һәр көнне шул бульонны пешереп ашаткан булган икән, шул ит тә бәрәңге, ит тә бәрәңге. Ну, әбинең әйтә торган сүзе бар иде, балалар. Өйдә ризык булганда, дөнья бара дигән сүз дип шуның өчен Ходай э, тынычлыктан аермасын, күңел тынычлыгыннан һәм ризыктан аермасын. Чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәрбер нәрсәнең дә азагы булган кебек, ул табаның да берәр кайчан азагы булачак. Киләсе тәмле көрәш тапшыруларында чакырган. Мине чакырганыгызны көтеп калам. Яхшы, зур рәхмәт, Илсия. Зур рәхмәт, Илсия, килгән өчен. Алмаз, синең теләкләрең бармы? Юк. Рәхмәт. Рәхмәт. Теләкләрең бар. Бик зур рәхмәт. Чакыруны кабул итеп килгән өчен, дуслар, сезгә рәхмәт әлеге тапшыруны караган өчен. Инде рецептлар белән сезне бүген сөендергәнбездер, шаккаттырганбыздыр дип ышанып калабыз. Бүгенгә мин Булат Бәйрәмов һәм Тәмле көрәш тапшыруы саубуллашабыз сезнең белән. Сау булыгыз! Башларыгыз тәмле булсын! Бик тәмле булсын.